Шәхсән мин татар конкурсларында катнашырга бик яратам. Ул да булса әдәби конкурсларында. Шулай ук мин корал уенын үзләштерәм. Музыка минем ниндидер бер ләззәт бирә. Курайда рәхәтләнеп уйныйм һәм аеруча татар көйләре шундый моңлы, шундый моңсу минем күңелемә ниндидер җылы һәм җылы хатирәләр бирә. Мин үзем көрәш белән шөгыльләнәм. Беренче класста мин икенче татар гимназиясына килгәч шөгыльләнә башладым. Менә хәзер 6нчы елын шөгыльләнәм. Шөгыльләнә башлаганда башта кызык, хәзер дә кызык ул. Иң беренче өйрәнгәндә бик авыр иде, аннары җиңеләйде һәм үземә бик рәхәт була башлады. Мин Шаян ТВ-да да алып баручы булып эшлим һәм мин Тизарядка дигән программаны алып барам. Һәм мин шуның белән бик горур, чөнки ул да татар телен саклау өчен бер юл дип уйлыйм. Татар телен минем иң беренче чиратта ул туган телем. Аны мин үзем яратам һәм үземә якын кабул итәм. Икенче гимназиядә татар телендә бүтән дәресләр алып барыла. Ул бер үзен чиратында бик яхшы һәм бик яхшы кабул ителә үземә. Кичкенәдән бирле мин татар телен әйберләп өйрәнәм. Минемчә, тел ул милләтнең тарихи ядкәре булып тора дип уйлыйм. Һәм тел ул һәрбер бала, һәрбер кеше өчен иң кадерле әйберләрнең берсе булып тора дип уйлыйм. Телне саклау безнең бурычларыбызга керә дип уйлыйм. Татар теле ул минемчә туган телем һәм Казан шәһәрендә мин үзем тудым һәм бу өчен милли мәктәбендә белем алам. Безнең мәктәбебездә татар телен саклау өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Чөнки, мәсәлән, мин безнең мәктәбебездә җыр түгәрәгенә йөрим һәм без гел татар халык җырларын гына җырлыйбыз һәм төрле конкурсларда катнашабыз. Һәрбер бала, һәрбер кеше үз телен онытмаска һәм үз телен сакларга тиеш. Көрәш белән шөгыльләнегез, авыртмассыз һәм бик көчле буласыз. Татар телен саклау менә безнең юл.